Укыткан идем ярты ел университетны тәмамлагач, Аксубай районында хәрби хәзерлек өлкән классларда. Аннан соң тарих һәм җәмгыять белеме. Татар теле әдәбиятыннан дәрес биргән булам. Үзегез турында кыскача сөйләп китә аласызмы? Әйе, мин үзем тудым бик күптән теге гасырда. Теге гасырның икенче яртысында, егерменче гасырда. Чувашиядә Комсомол районы Чичкан дигән авылда. Безнең якта инде мишәр татарлары яши. Дөресен әйткәндә, мин бала чагымда радиодан ишетәсең инде Казан теле, Казан теле, әдәби тел буларак. Әдәби тел дигән төшенчәне дә белмисең инде ул вакытта. Анда үзгә төрлерәк сөйлиләр, без инде безнең телне бозып сөйлиләр казаннар дип әйтә идек. Бездә ц белән сөйләшәләр, мәсәлән. Мин чәй эчәсем килә дигән сүз бездә минем чәй эчкем кили. Печән саба һәм башкалар, һәм башкалар. Ул диалект инде, әлбәттә, шивә, татарча әйткәндә. Шунда мин тудым 62 елда, ой, бик күптән. Менә мин 61 яшь булча. Бала чагында һәркемнеке кебек инде ул вакыттагы авыл менә сез уйлап карагыз. Безнең авылда әйтәләр иде, 65 елны электр уты кергән. Димәк, мин инде чыра яктысында булмаса да, теге лампалар бар бит, куыклы. Шул лампа яктысында туган булып чыгам. Менә дөресен әйткәндә, минем күз алдымда замана шундый үзгәрде, технологияләр. Ләкин бер әйбер бар, кеше үзгәрми. Кеше үзгәрсә дә бик акрын үзгәрә. Дөресен әйткәндә, мин аның үзгәрүенә шикләнеп тә карыйм. Мәсәлән, антик язучыларны, антик фикер ияләрен, Цицеронны, Тацитны укыйсың. Һәм шаккатасың, гаҗәпләнәсең, кешенең холкы үзгәрми икән. Шул ук э, сыйфатлар кеше белән идарә итә, шул ук сыйфатлар хәтта илләр белән идарә итә. Ул менә вакыт-вакыт инде бер Вакыт аралыгыннан соң сугышлар башланулар да менә шул хакыйкатьне белсәң, аны җиңел аңлыйсың. Әдәбият, күпме әдәбият язылган, күпме фәлсәфә, күпме хезмәтләр тәрбия буенча, ә кеше һаман барыбер шул яшәү мәнфәгатьләре өчен көрәш алып бара, илләр белән илләр бәрелешкә керә. Кешеләр белән кешеләр арасында конфликтлар туа. Менә шул инде ул әдәбият да син әйткәндә. Әдәбият менә без ни өчен кызыксынып укыйбыз 2000 элек язылган әсәрләрне. Монда шул ук шул ук Софоклларны күз алдында китерсәк, борынгы грек, ягъни юнан авторларын, Рома, Рим авторлар. Анда шул ук бүгенге конфликтлар, бүгенге бәрелешләр, бүгенге мөнәсәбәтләр кеше арасындагы чагылыш таба бит. Алар шуны тасвирлый һәм без аны рәхәтләнеп укыйбыз. Алар искерми. Менә мин Тукай турында да әйткәндә, безнең бөек татар шагыйре Габдулла Тукай, уйланганым бар, язганым да бар. Ни өчен ул искерми? Менә һаман укыйсың, һаман кызык һәм балалар әдәбияты мәсьәләсенә килгәндә, мәсәлән, Хәзер дә Габдулла Тукай иң укылышлы шагыйрь язучылар арасында безнең татарда. Ул арасында түгел, ул иң беренче урында. Аңа якын аючылар да юк. Шул ук Шүрәлене, Су анасын, Кәҗә белән сарык турындагы әкиятләре балалар өчен һаман да актуаль. Монысы инде аның талант мәсьәләсе һәм фольклорга таянып иҗат итүендәдер. Ләкин аның публицистикасы да һаман актуаль. Чөнки, минемчә, ул Тукайның биеклеген сөйләүче бер дәлил булса, икенче яктан караганда, безнең татар халкы үзгәрми. Без һаман шундый, шундый ук хәлдә, шундый проблемалар безне борчый. Туган тел мәсьәләсе, туган тел язмышы мәсьәләсе ул Тукай вакытында ук булган, ләкин, әлбәттә инде, бездәге менә хәзерге замандагы кебек андый теге бөтен теге аянычлы ягы белән ул, әлбәттә, булмаган, сүз дә юк. Ул вакытлары татар милләте бик бердәм, бергә тупланган, үзенең Бердәм элитасы булган милләт була. Хәзер ул, әлбәттә, шактый таркау, көпшәк. Бу, ләкин Тукай шуны күргән кебек шул турыда да яза. Ул бердәмлек турында, татар уянганмы, әллә йоклаган гынамы дигән, мәсәлән, аның сораулары публицистикасында әйтәм мин, мәкаләсендә. Шигырьдә инде ул, әлбәттә, шигырь метафораларга, сурәтле фикерләргә корылган. Анда шигырь гомумән туры маңгайга бәреп әйткәнне яратмый. Кинаяләп әйткәнне, образлар ярдәмендә сурәтләр Дән файдаланып әйтелгән фикер шигырьдә иң мөһиме санала. Менә мин үземнең тууым, бала чагым турында сөйли башлагач, кереп киттем гомумән антик дөньяларга. Шуннан инде тагын бер сорау бирәләр гадәттә, кайчан шигырь яза башладың дип, мин 8 8 яшемдә такмазалар чыгара башлаган идем инде, аларны шигырь дип әйтергә теләмәгәнмен. Ләкин мин бит инде шагыйрьләрне укымаган, ул мин хәзер аңлата да алмыйм, моны кайдан килеп чыккан ул. Ничек мин менә шигырь чыгара башлаганмын. Ул әле хәтта язу да дип әйтеп булмый, чыгару. Аны аңлатып биреп булмыйдыр. Мәсәлән, Йосиф Бродский дигән шагыйрь бар, сез аны бәлки беләсездер, Нобель премиясе лауреаты. Аны Яшь чагында, яшь егет чагында хөкем итәләр. Ул вакытта совет власте вакытында тунеядецлар дигән төшенчә бар иде. Ягъни бер кая да эшләми торган кеше һәм аларга статья бар, аларны хөкем итәләр. Менә шул тунеядец дип моны атап, ә ул югыйсә бит шигырьләр яза, ул тик тормый, Китапханәләрдә утыра, ләкин инде менә хезмәт хакы ала торган ни булмый, вазифасы. Хөкем итәл иткәндә судья сорый аңардан, сез кем, нигә эшләмисез? Ә болай мин шагыйрь. Син каян беләсең үзеңнең шагыйрь икәнеңне, дип сорый судья. Хаким. Это я не знаю, я думаю, это от Бога, ди. Шуңа күрә монда шул Бродский сүзен генә кабатлап буладыр да инде, аны Бродскийга кадәр әйткәннәр әлбәттә. Инде илаһи ачыш, ул инде шагыйрьләргә генә түгел, зур галимнәргә дә кагыла. Һәм шагыйрь дигәндә мин шулай ук зур шагыйрьләр күзәтәм. Шигырь язучылар булды, алар күп. Хәзер дә, менә әйтәләр, сездә миннән сорыйлар инде, язучылар берлеге рәисе буларак. Сездә яшь шагыйрьләр бармы? Мин әйтәм, бездә бик күп шигырь язучылар. Ләкин шагыйрьләр бик әз, бик сирәк, берән-сәрән генә. Хәтта әле менә 20 яшьлекләр арасында мин андый чәчрәп торган шагыйрьне күрмим дә. Ә югыйсә кем бер акыл иясе әйткән, әгәр дә 20 яшьлек шагыйрьләре юк икән милләтнең, аның әдәбиятының киләчәге бик шикле дигән. Шуңа күрә сез иҗат белән шөгыльләнсәгез, булса сезнең арагызда шигырь язу гына түгел бит, ул бит шигырьне язырга тиеш һәркем. Аны әйтәләр бит инде, шундый сүз бар. 18 яшькә кадәр шигырь язмаган кешене табибка күрсәтергә кирәк, ягъни врачка. 18 яшьтән соң да дәвам итсә шигырь язуын, шулай ук табибка күрсәтергә дигәннәр. Шуннан 8 яшьтә әйттем инде мин шул такмаза шигырь сымак тезмәләр чыгара башладым. Мин бит белмим әле ритм мәсьәләсен, рифмалар шигырьдәге аллитерация, ассонанс, аның шигырь теория, үзе шигырь теориясе бар, ул китап. Ул турыда минем хәбәрем дә юк. Анысын дөресен әйткәндә мин аны студент чагында да, анысын да ахырга кадәр укып чыга алмадым. Шигырь теориясен. Шагыйрь ул теория белән язмый, әлбәттә. Аны әдәбият белгечләре шушы теориягә таянып, шагыйрьнең кем икәнен бәялиләр. Шулай бит, Руфия? Шуңа күрә, менә мин беренче шигырьне, шигырь түгел инде ул, такмаза, хәтерлим, мин менә ниндидер гел теге мәҗүси кебек табигать күренешләренә игътибар итә идем. Һәм, әлбәттә, мин бу такмаза Казанча да, әдәби телдә дә булмады инде. Ц белән. Менә кояш чык, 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 көндез дә чык, төн дә чык, синең өчен һәр чакта минем тәрәзә ачык дигән. Истәлем. Ул инде, әлбәттә, теге Каядыр матбугатта басыла торган шигырь түгел. Мин инде шуннан шигырь, шул шигырьләр яза башладым. Җибәрәм газета, журналларга, Казанга. Анда инде менә балалар өчен пионерлар иде бит ул вакытта. Яшь дигән газета бар иде. Ялкын журналы. Менә шунда җибәрәм. Әлбәттә, ул теге мондый шигырьләрне алар бастырмый инде. Анда беренчедән күбрәк теге барыр балаларны идеология яктан тәрбияләү бар. Ленинга багышланган шигырьләр, Октябрь бәйрәме, Беренче май һәм башка һәм башка укытучыга багышланган, әнигә шундыйрак шигырьләр чыга иде. Минем ул үзгә төрлерәк ни шигырь дигән нәрсә. Шигырь дә түгел инде ул, ниндидер әйтим мин аны. Аның ул ниндидер менә теге дога кебегрәк әйтәм бит, яңгырга эндәшкән, анда җилгә эндәшкән шигырь такмазалар иде. Алар, әлбәттә, алар басылмый иде, ләкин редакциядән сезнең шигырьләр безнең редакция таләпләренә туры килми, сездә сәләт бар, языгыз тагын дигән хатлар килә иде. Хатлар менә моның кадәр генә, ләкин конверты менә моның кадәр була иде. Авылда андый конверт белән хатлар бүтән кешегә килми. Ул инде үзе бер газета, журналда синең язганнарың чыгуга караганда да ниндидер шатлык дип әйтим, шөһрәт бирә иде. Үзеңнең яшьтәшләрең арасында, сыйныфташларың арасында, мәктәптәшләрең арасында. Ну, аннан соң инде мин шигырь язу серләренә төшендем, әлбәттә. Аны күпмедер теге бала бала чагыга кирәк булган кадәр кагыйдәләрен дә өйрәндем. Шуннан соң инде мин, әлбәттә, ничәнче класстан икән? Бишенчеме, алтынчымы сыйныфтан инде минем шигырьләр басыла башлады. Ә аңарчы менә ул 8 яшендә. Ул күрәсең менә эгоцентризм дигән әйбер бар. Шагыйрьләр. Һич югы шигырьләр чыкмаса дип, мин инде тик хәбәрләр яза башладым анда. Тел җыю, әбиләргә булышу, тимурчылар дигән хәрәкәт бар иде бу вакытта. Җыелып, барып, теге менә мохтаҗ кешеләргә ярдәм итү, картларга, аларның инде безнең авылда нәрсә, карларын көрәп китү, шундый әйберләр турында яза идем. Алар инде даими рәвештә мин икенче сыйныфтан алып басыла килде, миңа инде җибәрделәр, яшь ленинчының яшь хәбәрчесе дигән таныклык. Менә шулай мин юл китте нигә әдәбият. Ну, әлбәттә, язучы кешегә күп укырга кирәк иң беренче. Чөнки күп укымасаң, син яңадан велосипед уйлап табарга мөмкин. Сиңа кадәр инде меңнәрчә, меңнәрчә әсәрләр чыккан. Аларның барысын укып чыгып булмый, әлбәттә. Ләкин дөнья әдәбиятында шундый менә аерым төп әсәрләр була. Шуларны әлбәттә укырга кирәк. Алар үзләре дә бик күп. Шулай 100, йөздән артык бөек дөнья тарихында, кешелек тарихында бөек авторлар. Аларны әлбәттә укырга кирәк. Һәм инде син теге татар әдәбиятында мин шөгыльләнәм икән. Бүтән кеше рус әдәбиятында, француз әдәбияты яисә чуваш әдәбияты. Ул инде әлбәттә үз әдәбиятын биш бармак кебек белергә тиеш. Әдәбият укытучыларыннан да кечкенәрәк һәм тулырак итеп күз алырга тиеш. Һәм язучыга тагын бер әйбер, әлбәттә, тәҗрибә кирәк. Шагыйрьләргә әле ул мәҗбүри түгелдер дип уйлыйм мин. Ләкин инде проза язган кеше ул дөньяны күрергә, тормыш тәҗрибәсенә ия булырга тиеш. Мәсәлән, бөек шәрык шагыйре Сәгъди әйткән, ну, озак яшәүчеләр өчен әйткән, әлбәттә, аның үзенең дә гомере озын була. Ул әйтә, башта 20 елны укырга кирәк, аннан 20 елны сәяхәт итәргә кирәк дөнья буйлап, аннан калган 20 елда инде үзең әсәрләр яза башларга кирәк. Ул шул кагыйдәгә буйсынып иҗат иткән, менә өлкәнәйгәч, дөнья әдәбиятына кереп кала, бөек шагыйрь, бөек философ булып. Ләкин бу кагыйдә бөтен кешегә туры килми. Мәсәлән, Тукайга ул беренче туры килми. Тукай 20 ел гомерен гомерен, мәсәлән, укырга сарыф итәм дип яшәгән булса, ул гомумән бер әйбер дә яза өлгермәгән булыр иде. Ләкин ул бик иртә яза башлый һәм 7 ел эчендә татарның чагыштыргысыз бөек шагыйре булып җитешә. Гомерегездә булган иң кызыклы вакыйганы сөйләп китә аласызмы? Кызыклы вакыйгалар алар күп булгандыр инде. Аны менә хәзер генә кинәт кенә теге сорагач, гел кызыктан торды дисәң дә була. Бигрәк тә студент елларында. Менә мин 17 яшендә, безнең ул вакытта бит инде 10 сыйныф, 10 класс уку иде. Килдем Казанга. Бер үзем. Хәзер менә мин күзәтәм. Әтисенәме, әнисенәме, яисә әби-бабасынамы, бабасынамы ияреп киләләр, каяндыр читтән шәһәргә инде. Аларны урнаштырып йөри әле ул. Тулай торак команда, фатир торак. Мин үзем генә килдем. Ләкин мин Казанны белмим бит инде. Болай килгән идем мин мәктәптә укыган чагында. Мин, мәсәлән, хәтерлим, 7-нче, 14 яшеннән Казанга шулай килгән ирдем мин, матбугат йортына, язучылар белән күрешергә. Ул вакытта инде минем шигырьләрем чыга иде. Хәтта Ватан, Ватаным дим, Социалист Татарстан дигән төп газета, обком дигән сүз бар иде, өлкә комитеты коммунистлар партиясенең органы булган. Анда инде мәктәп укучыларын гомумән чыгармыйлар иде. Мин инде үземнең мәктәптә укыганны әйтмичә генә җибәрәм аларга. Анда инде чыгу, ул син инде зурлар рәтенә чыгасың өлкәннәр белән бергә. Менә шул хәзер бер кызык әйбер сөйлим. Ялкын журналына килдем мин. Шул 14-15 яшьтә булганда инде. Әйе. Ул вакытта әле теге менә ул Декабрьчылар урамындагы Декабрьчылар икенче йорт биек йортлар бит, анда инде бөтен редакцияләр урнашкан Татарстанның газета журналларының. Татмедиа бинасы да хәзер. Идел пресс дигән исем белән дә, ну, менә шул матбугат йорты диләр иде. Анда милиция тормый иде, хәзер анда алай җиңел генә кереп тә китеп була. Мин кереп киттем. Ишекләрне төртеп йөрим, бөтен ишек бикле. Соңына билгеле булды, ул ял көне булган икән. Шимбәме, якшәмбеме. Тугызынчы катка менгәч, ниһаять бер ишек ачылып китте, анда бер сакаллы, күзлекле кеше язып утыра. Ул вакыт яшь булган инде ул, 30 яшьтә дә менә. Әйе. 30 яшьләрдәге бер ир-ат язып утыра. Хәзер мин инде исәнләштем. Ул бик яратмыйча гына карады. Ул Разил Вәли булып чыкты. Ялкын журналының җаваплы секретаре икән. Разил Вәлиев бәлки ишеткәнегез бардыр сез. Шагыйрь, язучы. 30 ел депутат булып торды. Соңыннан инде ул. Ул үзенең повестен язырга килә торган булган монда. Теге ял көнендә бер кеше дә юк, беркем комачауламый. Ә язучы ул ялгызлыкны ярата язганда. Ә мин монда аның тынычлыгын бозып килеп кергәнмен инде ял көне. Ә ул анысы мин аны оныткан идем, ул үзе соңыннан сөйләде. Шуннан, ну, бер малай килеп кергән бит инде. Урамнан. Шуннан кара актарды да ул. Син ди, ничек ял көне ди, монда килеп чыктың син? Мин әйтәм, мин шагыйрьләргә ял көне юктыр дип уйладым, дип әйткәнмен икән Разил абый. Һаман кызык итеп сөйли. Бу бер кызыкның берсе. Шуннан ул карады да, анда мин язам. Мин шагыйрь, фәлән тегән, ну, 14 яшьлек малай. Ул әйтә, мин ди, үзем дә шагыйрь дип, үземне шагыйрь дип әйтергә кыенсынам. Син ничә әле япь-яшь малай, мин шагыйрь дип язасың. Мин әйтәм, мин кыенсынмыйм, мин үземне шагыйрь дип сизәм, сине, син ничектер, анысын әйтә алмыйм дим. Ул бөтенләй егылды килеп. Бу ниндидер бер әрсезлек һәм итагатьсезлек булган инде, әлбәттә, минем тарафтан. Ләкин аны хәзер кызык итеп сөйләп була. Бәлки үҗәтлек тә булгандыр, шулай бит? Ну, ничек әйтәсең инде? Бәлки андый сыйфатыгыз булмаган булса, әлеге көндә бу дәрәҗәләргә Үҗәтлек тә кирәк кешегә, максатчанлык дип әйтик, максатчанлык. Үз максатыңа бару төрле юллар белән. Ну, безнең язучылар арасында кызык хәлләр гел булып тора инде.